Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Кемдер җәяү, кемдер велосипедта. Бөтен дөнья автомобильдән баш тарту көне чаллыда ничек узды? Яшәүчеләр пычрата, җыештыручылар эшләми. Ни өчен 18:01 йорты каршындагы территорияны чүп баскан? Чаллы рәссамының картиналары Кремльдә. Хәмзә Шәрипов 60 еллык юбилее уңаеннан иҗат серләре белән уртаклаша. Бүген республика президенты Рөстәм Миңнеханов эшкә җәяү, сәламәтлек министры Адель Вафин велосипедта килде. 22 сентябрь бөтен дөнья автомобильдән баш тарту көне. Бу көнне меңләгән кеше шәхси автомобильләреннән җәмәгать транспортына күчеп утыра. Гадәттә Илшат эшенә автомобильдә бара, әмма бүген велосипедка утырган. Ул ел сайын автомобильдән баш тарту акциясына кушыла. Данную акцию поддерживаю уже не первый год. Считаю, что каждый, отказавшийся от поездки на автомобиле, делает вклад в развитие и благополучие окружающей среды. Экология файдасына бүген машинадан баш тартучылар шактый булды. Транспорт бүлеп чыгарган газлар әйләнә-тирә мөхиткә тискәре йогынты ясый. За 2016 год в городе Набережный Челнах зарегистрировано 167 тысяч единиц автотранспорта. Все они производят выбросы загрязняющих веществ около 75 тысяч тонн атмосферного воздуха. Тем самым загрязняет окружающую среду, наносит вред. Начар һава шәһәрдәшләрнең сәламәтлегенә начар йогынты ясый. Әгәр дә бер генә көнгә дә барлык шәһәрдәшләр дә машиналарыннан баш тартса да, файда зур булыр иде. Әмма белгечләр бу акция зур популярлык казанмый ди. Гүзәл Шикапова, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Интернетта ришвәтче республика түрәләре хакында мәгълүмат урнаштырачаклар. Татарстан Дәүләте Советы депутатлары беренче укылышта муниципаль хезмәт турындагы законга өстәмәләр кертте. Республика парламенты Татарстан законын федераль законнар белән туры китерергә тели. Документ буенча җирле үзидарә органнары ришвәтчеләрне махсус реестрга кертәчәк. Аны барлык интернет кулланучылар да карый алачак. Яңа шәһәрнең 18-нче комплексында берничә атна дәвамында чүп өеме ята. Шәһәрдәшләр туздыра, җыештыручылар тәртип урнаштырырга ашыкмый. Проблеманы ничек чишәргә киләсе сюжетта. 18:01 йорты янында нәрсә генә юк. Яшелчә калдыклары, шешәләр, пакетлар һәм тәмәке көпчекләре. Мондый хәл 18-нче комплексның барлык йортлар янында да җирле үзидарә советы рәисе. Первое обращение, которое хотелось бы сказать к жильцам. Посмотрите, пожалуйста, газоны настолько облагородили ваши же соседи. Не бросайте, не сорите. И второе, дворники, пожалуйста, приводите территорию в порядок. Данная куча мусора, если мы с вами обратим внимание, лежит здесь с начала практически лета. Здесь мусор постоянно собирается, но жильцы тоже, конечно, добавляют. Но хотелось бы, чтобы дворники иногда заглядывали сюда и приводили территорию в порядок. Кайбер урыннарны дөрестән дә җәйдән бирле җыештырмаганнар. Шәһәрдәшләр коммуналчыларга берничә тапкыр мөрәҗәгать иткән. Бүген тагын бер тапкыр алардан ярдәм сорап карадылар. А мусор когда уберут тогда? Скажите, пожалуйста. Вот Сегодня не уберут. входы в подвал, там вообще кучи лежат. Но была уже Сегодня речь. они уберут, потому вот после обеда как раз у нас идет и мы будем их отчет отдавать и все убирать, они будут выходить на территорию после обеда, бригадно. Килеп җыештыручы булмады ди шәһәрдәшләр. Моны дәлилләп алар редакциягә видеоязмада җибәрде. 22 сентября 2017 года. На часах 13:30 на территории нет ни одного дворника. Вот как все было, на том прежнем состоянии, все и осталось. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Иртәгә һәм якшәмбе көне Чаллының 3 мәйданчыгында авыл хуҗалыгы ярминкәләре оештырылачак. Фермерлар Габдулла Тукай яр буе урамында, Алескар Камал исемендәге бульварда һәм Шамил Усманов урамында үз продукциясын тәкъдим итәчәк. Сарман, Әгерҗе, Мензелевск һәм Мөслим районнарыннан ит, сөт ризыклары, яшелчәләр, җиләк-җимешләр алып киләчәкләр. Бәяләр базардагы белән чагыштырганда арзанрак, аларны авыл хуҗалыгы министрлыгы тәкъдим итә. Чаллы рәссамы Хәмзә Шәриповның картиналары Казан Кремлендә тәкъдим ителә. Милли галереяда шәһәрдәшебезнең 60 еллык юбилей уңаеннан күргәзмә ачылды. Биредә рәссамның 100-гә якын иҗат җимеше тәкъдим ителә. Хәмзә Шәрипов иҗат серләрен хәбәрчебезгә дә шиште. Дополнить я могу, конечно, часто я пишу слова из песен, там, из стихотворений, например, Дердменда. В данном случае я еще сам не знаю, но может быть здесь я дополню свою. Там
может быть, звезды и полумесяц появится. Бу Хәмзә Шариповның язылып бетмәгән картиналарыннан берсе. Агач, елга, куаклар, әмма бу пейзаж түгел. Яхшылап карасаң, кеше образында күрергә мөмкин. Әсәр геройлары халык культурасына, мәдәниятына нигезләнеп туа. Этно-авангард юнәлешендә эшлим ди Хәмзә Шарипов. Иҗатында еш кына ат образы кулланыла. Бу балачак хатирәләре белән бәйле дип аңлата рәссам. Гомумән рәсемнәрне ул ничек күрә, шулай төшерми. Чынбарлыкны фотодагы кебек сурәтләү кызык түгел ди. Башта килә ниндидер фикер башыңа, һәм фикерне син шул символлар рәвешендә җиткерәсең тамашачыга. Ә карап ясау дигән, ул русча әйтәләр инде натура. Ул һәр профессионалны бездә өйрәтәләр рәсемнәрне әзерләгәндә. Андый рәсемнәрне дә мин яратам һәм ясыйм. Ул рәсемнәр дә минем куелган. Хәмзә Шарипов Санкт-Петербург сәнгать академиясын тәмамлаган, картиналарын эмаль, интарсия техникасында яза. Казандагы күргәзмәгә агач яфракларына язылган картиналарын, шамаилләрен һәм башка әсәрләрен алып барган. Минем әсәрләрдән анда менә Шаллы галереясында сакланган рәсемнәрдә ике рәсемнәр алган идем. Бер көй дип атала ул. Анда ул чакта мин язмалар кертә идем. Менә басма хәрефләргә охшаган шундый хәрефләр белән. Соңрак мин кертә башладым язмаларны чигүгә охшаган хәрефләр белән инде. Шул бер көй дигән истә туган як истә дигән юллар язылган анда. Казанда күргәзмә 22 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Декабрь аенда Хәмзә Шарипов Шаллы картиналар галереясында шәһәрдәшләр элек күрмәгән эшләрен тәкъдим итәчәк. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Ә хәзер рекламалы мәгълүмат, шәһәрдәшебез Александр Влашкевич кебекләр хәзер күп түгел, ул тегү машиналарын ремонтлый. Заманча электрон һәм элеккеге зингерларны да төзекләндерә ала. Александр Влашкевич Шаллыда сирәк очрый торган һөнәр иясе. Хәзер тегү машиналарын ремонтлаучыны табу җиңел түгел. Күпчелеге аңа совет чорында җитештерелгән машиналар китерә. Иң истә калырлыгы 20 гасыр башында җитештерелгән зингер машинасы. Мастер хәзерге заман тегү җайланмаларында төзекләндерә, әмма искеләре белән эшләү кызыграк ди ул. Старые советские надежные машинки, там и металл, все из металла сделано. Они более надежные. Также можно туда электродвигатель поставить. С современными машинками они там каждые полгода новая модель выходит. Очень тяжело найти запчасти, надо заказывать, ждать. Александр мөрәҗәгать буенча фатирларга килеп тә төзекләндерә. Эшнең катлаулыгына карап уртача 1 сәгать вакыт китә. Татарстанның ире шәхси клиникасы Медгард яршалы дәвалау диагностик үзәге кулланучылар өчен үзенең ишекләрен ача. Килүчеләрне күңелле программа экскурсия көтә. Килгән кунаклар белгечләргә сорауларын да бирә алачак. Бәйрәмнең төп өлеше сәламәтлеккә миллион дип аталган бәйге булачак. Ачылу хөрмәтеннән кунакларга 1000 сумлык сертификатлар бүләк итәчәкләр. Клиниканы ачу тантанасы иртәгә 25 сентябрьдә иртәнге 10-да медицина шәһәрчегендә Тынычлык проспекты 16-нчы йорт адресы буенча узачак. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелле ялар теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Красивая улыбка доступна каждому. Восстановление зубов и придание эстетики с помощью виниров в клинике Dental Forte. Доверяйте свое здоровье профессионалам. Вы купили Алмак. Почему? Маме ноги лечить. Ей назначили в поликлинике. Сама она не доедет. Будем лечиться дома. Акция до 27 сентября. Радуем скидками на Алмак 01 в аптеках Вита, Авито Экспресс и аптеках низких цен. Успейте купить выгодно. Успей купить последние 15 квартир от 37 тысяч рублей за квадратный метр в жилом комплексе «Крылатый».